Республика күләм татар милли көрәш бәйгесе Батыр көрәше райондашыбыз Айзат Сабитов истәлегенә багышлап үткәрелде. Айзат Мөслим егете Тәнзилә һәм Ринат Сабитовлар гаиләсендә 1996 елда дөньяга килгән. Айзат 3 класстан бирле яратып көрәшкә йөрде. Ул бик күп җиңүләр яулады. Минем аның җибәрәсем килмидер ярышларга. Ул әмәлә ки минем кошып китә иде. Икенче төрле бала юл. Әни җанлыклы. Менә үлеп ярата иде минеке. Җаным бирмә. Җаным бир. Минем өчен җаным бирде инде ул. Бәләкәй чакта кунакка барып йөрим бит инде. Бик яхшы булып истә калды инде ул минем. Чәчләр кисүләр дә истә, әниләрдән качырып мине. Аның атайы да бар әле. 200 кило истәр һаман. Көрәшкә барган. Көрәшкә тренировкаларына алып барганнар бар иде мине. Айзатның тренеры көрәшче Альберт Шаймөхәммәтов була. Шулай ук бергә көрәшеп йөргән дуслары Наил Халиуллин, Рүзәл Фаттаховлар да Айзат Сабитовны бары матур сыйфатлары белән генә искә алдылар. Айзат безнең көчле көрәшче иде. Мин аларны Рүзәлләр белән бергә бөтенсен җыйып бардым көрәшкә. Алар бөтенсе дә көчле көрәшче. Көрәшкә нык үзләрен күрсәттеләр. Хәлим айлары үзен карайды көрәшкә яратып йөри инде. Айзат Сабитов истәлегенә көрәш бәйгесе үткәрү тәкъдимендә аның дуслары, якыннары кертә. Бәйгегә әзерлек февраль аенда ук башлана. Һәрбер кешенең үзе өлешен кертте. Айзат белән бергә үскән классташлары, дуслары, иптәшләре, эшмәкәрләребез районыбызның данлыклы шул ук агромастер җәмгыяте җитәкчесе Ислам Филгизакиевич зур ярдәмен күрсәтте. Аның туганнары, дуслары, иптәшләре. Чыннан да бу ярышның дәвамлы булыр дип ышанып каласы килә. Республика күләм татар милли көрәш бәйгесе Кояшлы ял итү зонасының Кукмара йорты хатасында узды. Чараның ачылу тантанасында район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, районның имам мөхтәсибе Илгиз Хәзрәт Соңгатуллин, Татарстан Республикасы көрәш федерациясе әгъзасы Алгиз Корбанов һәм Айзатның әнисе, якыннары катнаштылар. Үзебез оештырган ярышларда катнашып, егетләр килгәнсез икән, сезгә дә шундый зур рәхмәт сүзләрен әйтәбез. Һәм киләчәктә дә менә шундый ярышларда актив катнашып, үзегезнең билегезне ныгытып, үзегезнең техникагызны ныгытып, сезгә инде киләсе ярышларда зурдан-зур уңышлар телисебез килә. Ярышларда катнашучы Сарман, Минзәлә, Актаныш һәм Мөслим районы яшүсмерләре 25 килограмм авырлыктан алып 90 килограммга хәтле авырлыкларда көрәштеләр. Барлыгы 50дән артык яшүсмер үзенең көчен сынады. Менә бүген 15 баланы алып килдем автобусга тиеп. Нәрсә дип әйтим? Мөслимнәр күзгә күренеп үстиләр. Менә былтыр 3нче ел белән чагыштырганда мөслимнәр 1-2 баскычка күтәрелделәр. Ансында әйтергә кирәк, 1-2 ел элек Мөслим районын ярышларда гел ишеткәндә юк, хәзер молодцы җегетләр күмәкләштеләр. Команда нәтиҗәләре буенча Мөслим районы 1нче урынга лаек булды. 2нче урында Минзәлә районы командасы, 3нче урынны Актаныш районы егетләре алды. 4нче урында Сарман районы көрәшчеләре. Шулай ук һәр үлчәү авырлыгында да Батыр көрәшчеләре билгеләнде. Барлык җиңүчеләр дипломнар һәм акчалата бүләкләргә ия булдылар. 10нчы авырлыгында җиңүче егетләр арасында җирәбә уйнатылды. Нәтиҗәдә Актаныш районы егете Лимар Шакирҗанов велосипедлы булды. Әлеге көрәш бәйгесе кыска гына яшәү вакытында үзеннән якты истәлек калдырган Айзат Сабитов рухына якты бер нур һәм дуга булып барып ирешкәндер. Фәридә Гаинтдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.